Башкортстандың халық шагыйре Муса Гали. Ярай әле һин бар бұл дөньяла, нишләр инем халкын елдәрдә, кемгә һыйыныр инем тын төндәрдә, көнем төнгә торыр көндәрдә. Әй гомернең хәтәр минуттары, бөгелә, һыгыла елдә кайындар, үзем һуң аз кыланым меней, яшәештең текә тавынан. Нисә тапкыр һин күтәрдең мине, янем, тәнем юлда талганда, кояш булып бактың күзләремә, өметләрем һүнеп барганда. Әй гомернең алтын минуттары, ана балык фикрә елгала, колагымда сыңлай яңы моңдар. Ярай әле һин бар дөньяла.